авылы, аны әйтеп киттеләр инде, Маршрут әйтеп китте. Районда гына түгел, республикада әйдәп баручы хозяйстволарның берсе. Аның кешеләре, аның ветераннары монда утыра. Сезгә зур рәхмәт, шушы Таллы Бүләк авылын торгызганыгыз өчен һәм алга чыгарганыгыз өчен. Хөрмәтле авылдашлар, килгән кунакларыбыз, хөрмәтле ветераннарыбыз, балаларыбыз, чын күңелдән, шәхсән үземнең исеменнән, җирлегебезнең авыл советы исеменнән шушы милли матур бәйрәм Сабан туе белән һәрберебезне тәбрик итәсем килә. Һәм инде икенчесе безнең олы шундый чара. Бүген инде 2021 елда безнең шушы Таллыбүләк авылына 100 ел юбилей. Мин инде һәрберебезгә исәнлек, саулык телим, гаилә бәхете телим. Балаларның, оныкларын куанычларын күреп, матур иттереп кенә тормыш итәргә насыйп булсын. Инде чирләр безне үтеп китсен ие, дөньялар тыныч булсын. Шулай Хөрмәт белән терлекчеләребезне чакырабыз. Ахметова Эльмира, Симонова Ләйсән, Рахимова Ирина, Симонова Зелина, Ахметова Венера, Антипова Умида. Рәхим итегез, кызлар. Әйдәгез әле, эшләгәндәге сыман, җитез генә йөгереп кенә чыгып, бүләкләребезне алабыз. Рәхим итегез. Сезне чын күңелдән бүгенге бәйрәм Китап инде турында сүз күптәннән хыял булып безнең йөрде, чөнки Әсәй китабын Нәҗат Нәгыйме белән чыгаргачтын Таллы бүләклеләр дә әйттеләр, без дә бит Әсәйдән чыгышлы кешеләр дип үзләренчә менә шушы инде кечкенә генә авыллары турында китап язарга хыяллары бар иде. Ләкин әйтеп китәсе килә, бу хыяллар инде элек тә Әмәл дигән һәм Нәҗат дигән бер авылдашлары үзләренең акчаларына кечкенә генә китаплар чыгарган булганнар. Хәтта кешеләр генә атлары турында да язганнар. Менә шушы хыялларны инде тормышка ашыру турында Наил Фаат улы Мотыйгуллин безгә тәкъдим ясагач, без тотындык эшкә. Бигрәк тә инде зур юбилей дата бит, авылның 100 еллыгы һәм без инде кечкенә генә китап чыгарабыз дигән идек, ләкин авыл халкы бик гыйлемле һәм инде дәррәү күтәрелеп, бөтен тарихларын язып, моннан чыккан шәхесләрнең язмаларын күтәреп, менә шулай безнең коллектив инде ул бик зур, 20-дән артык кеше. Менә монда безнең инде Рузил абый да йөзләгән фотографияләр бирделәр. Укытучыларыбыз Нәкыя апа, Нәкыя Салимовна, Флюра Галимҗановна һәм инде Алсу Һадиевна, аның әнисе шушы авылдан. Менә шулай иттереп, бик матур гына китап чыкты. Бу китапны без инде Түркия туган телләр елында чит республикада бастырырга булдык. Мари Эл илендә менә шулай иттереп без инде бу китапны кулга алып, бердәмлек булсын, бердәмлектә көч һәм киләчәктә дә шундый авылларыбыз китаплары чыгып торсын дигән нияттә калабыз. Карагач инде без аны нигә Марига барып бастырдык инде. Марида эшсезрәк булгачтыр инде Казанда кыйбатрак булды. Шуңа инде барсын да эшләдек, менә шушы көнгә җитешсен дип инде. Рәхмәт эшләүчеләрнең барысына да. Хәзер аларны без котлап китәбез инде. Изге булып җиргә килсәңче. Һәр мизгеленең зифаты. Беренче аяк баскан туган як басулары. Яшел дулкыннар кузгата йөрәгем ярсулары. Кайгыларым сез, моң сез, яшел изге. Җирдә икмәк булса, җырда була, икмәк илгә көч бирә. Җирдә икмәк булса, җырда була, икмәк илгә көч бирә. Мин Шигапова Флюра, кыз фамилиям Гәрәева. Мин шушы авыл кызы, шушы авылның тәмле суларын эчеп үскән авыл кызы. Менә бүген инде шушы авылыбызның олы юбилеена, 100 еллыгына кунакка кайттык. Бөтен туганнарыбыз белән һәм Сабан туе дип. Күңелле итеп ял итәргә язсын. Әйдә, сез кем буласыз? Мин Ахметова Нурия Шәрифовна булам. Шушы авылда тудыгызмы? Шәһәрдә тудым, шушында үстем. 2 яшь ягы, 2 яшь ярымда чагында Кемероводан кайттык. Шушында әнием, әтием, әнием, әбиләрем шушында туып үскәннәр, шушы авыл кешеләре. Хәзер кайда яшисез? Шушында Талбүләктә яшим. 18 яшемдә шушы колхозга эшкә кереп, сыер саудым. Бозау карадым, бәкә карадым. Аннан аягыма операция ясагач, заводскала эшләдем, диспетчерда эшләдем. Авылыгыз бик матур урында. Әйе, Таллы Бүләк бит ул, шуның өчен. Таллы Бүләк кайнар йөрәк кереп чыкманы, бик сирәк дип җырлыйлар. Әйе, мин Наҗия Фаат кызы, шушы тууым белән шушы авылдан. Хәзерге вакытта Казан шәһәрендә яшим. Бөтен гомеремне китап бастыруга багышладым. Атаклы Камил Якуб комбинатында эшләдем. Менә бу китапны чыгаруда да минем өлешем керде дип әйтәсем килә инде. Бу авылга 50 ел бергә гомер иткән авылга гаилә бик теләп кайтабыз. Минем энем шушы авылның кооперация директоры, абыйлар шушы авылда торалар. Бу авылга мин тагын да каты уңышлар, уңышлар, уңышлар телим. Бәйрәм үзебезнең авылларыбызда, менә узган атнада инде Азнакай шәһәрендә, Актүбә бистәсендә, бик күп авылларда үзебезнең яраткан, көтеп алган бәйрәмебез Сабан туебызны үткәрдек. Бүген менә бик күп авылларда Сабан туйлар. Иң беренчесе инде менә без сездә кунакта. Менә безне Наил Фаатович, Артур Ринатович чакырды. Менә бик зур матур бәйрәм оештырганнар. Әле Сабан туй гына түгел, безнең Таллы Бүләк авылының олы зур юбилее, 100 еллык юбилее белән тәбрик итәбез. Ул инде бик зур бәйрәм, аңа инде алар әзерләнделәр. Монда китапның да презентациясе үтте. Бик яхшы, бик матур китап бастырылды. Аның өстендә инде бик күп безнең журналистларыбыз, үзебезнең азнакайлылар, ветераннар эшне алып бардылар. Аның турында инде сез әйткәнсездер, Наил Фаатович. Главный спонсор инде аның Наил Фаатович. Ул китапны бастырып була, акча булса, Наил Фаатович менә бөтенесен дә үз өстенә алды. Һәм инде менә бик кирәкле, бик матур менә шундый китабыбыз бүген менә сезгә, без инде аны бүләк итәбез, сезгә бирәбез. Ул инде Таллы Бүләкнең тарихы турында, монда яшәгән кешеләре турында, күбрәк инде ветераннарыбыз турында, апалар, абыйлар, алар инде гомер буе шушы авылда эшләгәннәр, бүгенге көндә яшиләр. Һәм инде менә балалар, якташлар беркайчан да авылны онытмыйлар. Менә бүген алар барысы да шушы матур бәйрәмгә җыелганнар. Мин Фамилияз? Харисов Шамил Замилович. Әйе, сез шушы Таллы Бүләк авылында туып үстегезме? Әйе, 1957 елда 30 майында туганмын шушы авылда. Әйе, аннан соң кайларда йөртте сезне язмыш? Үсеп җиткәнче монда 4 классны укыдык та, Каракашыга киттек. Каракашыда 6 ел укыгач, колхозда йөрдек тә, армиягә киттек. Армиядән соң шәһәргә калгансыздыр инде. Аннан тагын шәһәрдә калдык. Бер урында 43 ел эшләдем. Әйе. Ә хәзер бүгенге көндә кайда яшисез? Бүгенге көндә менә шушы хатынымның ни астында, канаты астында яшәп ятам. Әйе, кайсы авылда яшисезме? Таллы Бүләк авылында. Юк. Таллы Бүләк авылында яшибез. Әйе. Сез инде төп нигезгә кайттыгызмы? Төп нигезгә кайттык, шуны бетермәс. Әйе, ярый, рәхмәт. Бәйрәм үзебезнең авылларыбызда, менә узган атнада инде Азнакай шәһәрендә, Актүбә бистәсендә, бик күп авылларда үзебезнең яраткан, көтеп алган бәйрәмебез Сабан туебызны үткәрдек. Бүген менә бик күп авылларда Сабан туйлар. Иң беренчесе инде менә без сездә кунакта. Менә безне Наил Фаатович, Артур Ринатович чакырды. Менә бик зур матур бәйрәм оештырганнар. Әле Сабан туй гына түгел, безнең Аллы Бүләк авылының олы зур юбилее, 100 еллык юбилее белән тәбрик итәбез. Ул инде бик зур бәйрәм, аңа инде алар әзерләнделәр. Монда китапның да презентациясе үтте. Бик яхшы, бик матур китап бастырылды. Аның өстендә инде бик күп безнең журналистларыбыз, үзебезнең азнакайлылар, ветераннар эшне алып бардылар. Аның турында инде сез әйткәнсездер, Наил Фаатович. Главный спонсор инде аның Наил Фаатович. Ул китапны бастырып була, акча булса, Наил Фаатович менә бөтенесен дә үз өстенә алды. Һәм инде менә бик кирәкле, бик матур менә шундый китабыбыз бүген менә сезгә, без инде аны бүләк итәбез, сезгә бирәбез. Ул инде Таллы Бүләкнең тарихы турында, монда яшәгән кешеләре турында, күбрәк инде ветераннарыбыз турында, апалар, абыйлар, алар инде гомер буе шушы авылда эшләгәннәр, бүгенге көндә яшиләр. Һәм инде менә балалар, якташлар беркайчан да авылны онытмыйлар. Менә бүген алар барысы да шушы матур бәйрәмгә җыелганнар. Мин Бүген инде чыннан да бик зур бәйрәмдә катнашабыз. Мин үзебезнең иҗатчылар исеменнән чыгыш ясыйм. Чөнки бу китапны эшләгәндә без 25 ләп кеше җәлеп иттек. Ул чын халык хәрәкәтенә әверелде. Һәм инде үзебезнең коллектив исеменнән менә шушы китапка мәгълүматларын биргән талыбүләклеләргә һәм читтә яшәүчеләргә һәм аны инде эшләүчеләргә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Бу китап тарихы да болай инде аның кечкенә генә. Нәҗат Мәсхүт белән Әсәй китабын чыгаргачтын бер мәл Наил Фоатович әйтеп алды, менә ди, безнең дә бит Таллы Бүләк Әсәйдән чыккан ди. Мин инде шушындый баһадир кешене күргәчтен, әйтәм, бу Инде шундый нияте бар икән, минем ди бабай ди бит менә монда беренчеләрдән килеп нигез салган дигәч, микән мондый баһадир белән бәлки башкарырбыз кечкенә генә китап дигән идек. Э, бу китап чыннан да калын бер саллы гына басмага әверелде. Э, башка авылларныкы да кебек инде арттырып та җибәрдек. Югыйсә инде 100 генә еллык тарих бит инде. Мин моны нәрсә белән аңлатам? Чөнки халкы Таллыбүләкнең гыйлемле һәм бик актив. Болар инде барысы да бергә кушылып, менә шундый саллы гына китап килеп чыкты.